Сәлам республика. Хауымы Башқұртстандың бірдәм халқы Тура эфир студияда Гүлмира Исмәғилова һәм Илгиз Таһиров. Сәлам республика проектының біз бірге этабы дәвам итә. Ошы проект секторында алдына бір тапқыр ырыулар құрыны ыштырабыз. Бүгін һүз уран ырыуы хақында. Уран ырыуы ниндей биләмәләрдә яшәгән, оның кием үзенчәлекләре, шәхестәре, тарихы барыһын асыкларга тырышырбыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, һөйләшүгә һез дә кушылыгыз. 2-925-985 телефонына шылтыратып, яисә 9-937-30-77 177 хандарын еп WhatsApp-ка язып, үз һораударыгызды һәм фикердәрегезне yetkерә аласыз. Телефон хандары экранда. Без студия кунаклары менән таныштырырга ашыгабыз. Тарих фәннәре кандидаты Башкорт дәүләт университеты доценты Нурислам Калмантаев һәм Яңавыл районы Яңа Урта авыл советы биләмәһе башлыгы Инзилә Фират кызы Шәйхетдинова. Һаумыгыз. Хәлләрдә бына үткән юма көнде Нурислам агай балыксы ырыуы менән очраштыгыз. Ошо очрашу хакында һөйләшеп башлайык. Әйтерник, без Аскын районында Куримияс дигән авылга бик матур зур авыл икән. Без ырыулар йыендарын райцентрда үткәрә торайнык. Был вакыт инде менә ошоны авылда үтте. Куримияс дигән авылда зур авыл, матур клубтары бар. Безгә бик акчаны. Снапта халык ихлас, йылган, без аларны мактанык, аларның гербын, гимнын даже булды аларның. Үзләре язганнар. Үзләренең йырчылары йырланы. Искиткеч шул безгә акчаны инде. Менә ниттеләр, менә герб шулай була, без тамганы үзгәртерник дип, ушырларында ризалаштылар. Ярар, тамганы үзгәртәбез дип, шуңа инде кул күтәреп, алар үзе герблы булып калдылар. Балыкчылар. Балыкчылар ырыуы урандарга штандартты тапшырган. Уран ырыуы тарихына ла күз халайык, Инзилә Фират кызы. Хәерле иртә. Мин Яңавыл, безнең республикабызның төньяк көнбайыш Яңавыл районыннан килдем. Безнең Буай елгасының ор ягында, Буай елгасының үзәненә урнашкан авыллар, алар бик күптәннән башкорт авыллары дип йөртелә. Мин инде Яңа Урта авыл биләмәсеннән, безнең авыл биләмәсенә 10 авыл керә. Шул 10 авылның 8-е башкорт дип йөртелә, 2-се Уртмурт авылы. Бүгенге көндә бик дус, тату яшибез. Бик хезмәт сөючән, кунакчыл халык яши бездә. Безнең телебез менә сез ишеткәнчә инде шулай ук төньяк көнбайыш диалекты дип атала инде. Эшләйбез, башкорт теле диалектыбыз төньяк көнбайыш. Эшләйбез, бармайбыз, кайтмайбыз дип сөйләшәбез инде. Нурислам Мирхайдар улы, бына миңа килгәндә уран ырыуын, бына мин беренчегә ишетәм, ошо ырыу ниндәй ул берәй төплерәк ырыудан тармагымы дип нисек килеп чыккан бар? Шул тармаклар була, менә без баяттык балыкчылар типалар табының бер тармагы. Анда был уранга килгәндә инде 2 кипсәктән килдер алар. Кыпсак ырыулары был дала халкы инде. Бездә инде менә китаптарда уран тиядә клановый система тиәд. Шорулар инде клан магрын. Айрым бер дәүләт мәк. Менә 11-нче, 10-нче сбаттарда шул дәште кипсәктә бер хөкүмәт булган. Аларның каллары сыгнак уран дигән хөкүмәт инде. Бәлки генә бер хөкүмәт инде шул нидә кипсактардан шуны нигәләп күсә алар нигә Яңавыл районы бүгенге Яңавылды территорияны биләмәнә килеп утыралар инде. Яңавыл уран ырыуына инә Тәүләвел Уранский волос булһа, 1966 ел Яңавыл волосына әйләнеп китә. То есть Яңавылда нидәнде уранда алар элекке башкорт исемнәре. Менә балыксы ырыуына килгәндә аңлашылып тора. Исеме атамаһынан балыксы, балык тотуы менән балык ашагандар, бәлки балык яратыны шөгыль. Уран ырыуына килгәндә ниндәй тормыш яшәеше уларның булган? Юкалай тизгенә еңлегенә әйтеп булмый. Балыксыларга булай әйттем. Балыксы ул кеше исеменнән исем дигәндә Майкыбидан килә. Балыксы бетеген исем бар. Мен соң әйттем, шул исемдән киләләр ул дип әйттем анда. Алар инде крепостьләр, шул балыксы теле, һәм башкалар инде версия бар ул. Булган да тәрмәгәрәк инде. Уран элекке исем килә, аларды әйтү кыен. Кайдан булды икән? Дөртне әйткәндә уранмы, суранмы? Безнең якталар, Армыр якталарында уран дигән елга бар. Уран теләр. Шул алардан да калган исем булырга мөмкин инде. Безнең уран инде руса уран теләр, башкортса суран теләр.
Сырон тем беден якта шул исем бар. Менә шул мырдалдардан ялап киләләр алар. Нигә шул көнбайышка барып, но алар инде бик компактный шаталар. Алар бер ергә таралмаганнар, шу буя елга буенда шулай бит. Бер нисә ул булырга может, нидә кушнарында, гөргөргән башка, бер нисә ул бүздәктә. Абла инде шул елга буенда бит урандар. Тарихын белмәгән кешенең киләчәге юк дигәннәр бит инде бүгенге көндә без үзебезнең авыл тарихы белән дә үзебез танышырга тырышабыз, өйрәнәбез һәм яшь буынга калдырырга инде. Безнең авылның тарихы Яңа Урта авылы 1847 елдан башлана. Biz инде менә бүгенге көндә нәрсә дип әйтәсем килә, соңгысыз авылдашлар дип 150, 160, менә 170 еллыкларын уздырдык. Тағы да инде билгеле шәхесләрне дә әйтеп китәсем килә. Бу язучы Гайнан ага Әмири безнең авылдашыбыз. Рәсәй халык артисты, Рәсәйнең атказанган артисты Фәнәви Салиховны менә әйтеп китәсе килә, Рафис Мөхәммәдинов һәм башкалар инде. Менә шушы эзләнүнең үзеңнең тарихның барлауның нәтиҗәсе дип әйтим инде. Азат Ярмуллин ярдәмендә безнең бик билгеле шәхесебез тагын табылды бит инде. Ул Амиров Халим Насретдинович, ул дәүләт эшмәкәре, безнең авылның Яңа Урта авылының урта белем, дөйем белем бирү мәктәбенә аның исеме бирелде һәм без аны менә 20-нче елны инде былтыр республика көненә багышлап аның бюстын ачтык. Бүгінгі күндә инде мәктәп музейында Амиров Халим Насретдинов турында материаллар туплану бик актив бара инде. Һәм безнең яшьләребез дә әйтәсе килә, безне бүгенге көндә шатландырып, куандырып, үзебезнең ил тарихына эзләрен калдыралар. Менә безнең авылдашыбыз Рахмангулов Искәндәр Мәскәүдә менә пандемияга дип без инде COVID-19-ка каршы көрәш өчен аны инде дәүләт ордены, Пирогов исемендәге дәүләт ордены белән бүләкләделәр. Без алар белән горурланабыз һәм шиксез шатбыз. Әлбәттә, яшь буынды тәрбияләүгә тимәк күп көс һалына. Бына һез буш кулдан килмәгәнһегез, түшелдерек, был түшелдеректең дә үзенчәлеге бар тинегез. Безнең киемнәргә килгәндә артык ниндидер үзенчәлекләр әлбәттә юк. Хатын-кызлар яулык бәйле инде, матур күлмәк. Менә без бик шат азакы вакытларда, соңгы вакытларда инде менә шундый матур кызлар, хатын-кызлар, шундый матур түшлек, матур алкалар тагалар, камзуллар кияләр хатын-кызлар һәм ир кешеләр инде түбәтәй кияләр бездә. Гөлмирәгә бик тә килешә. Мин уран һалуы түгелме? Бик матур. Уран түгелме шул. Әмма ләкин сылап та бына ошондай бидәү сәбирдәр һәр катын-кызга килешә. Бына алкалар да хатта бар. Ил китмәле матур. Бына без юкка гына эфирыбызга тарихчыларда сакырманык. Бына Гөлмирә мин уран һалуы түгел, мин Күмертауга килгәндә онда ниде ыру халкы яшь. Кыпсактар күпсәләр. Бер янда бар, булай кыпсак. Уран ырыуына килгәндә, һеҙҙең районда тағыла ниндәйерәк саралар үткәрелеп килә? Уран ырыуының тарихын саклау, аны мәңгеләштерү өчен бик күп эшләр эшләнә әлбәттә. Бу инде шәҗәрә бәйрәмнәре һәрбер авылларда, авыл биләмәләрендә беренчедән һәм район күләмендә шәҗәрәләр үткәрелә бит инде. Менә 5 февраль көнне әйтеп үткәнчә инде безнең Яңаул районы, Аскын районына барып инде балыксы ырыуыннан стандарт алып кайтты һәм менә 12 февраль көнне бездә үзебезнең уран ырыуының җыены үтәчәк. Анда инде коралган мероприятиялар, инде чаралар, алар коралган план нигезендә әлбәттә үткәрелә. Һәр бер авылдан вәкилләр чакырылачак, делегатлар һәм чыгышлар тыңлаячакбыз, шәҗәрәләр һәм бик инде менә декоративно-прикладное искусство дип бит инде анда күргәзмәләр булачак.
Менә безнең үзебезнең авыл биләмәсендә дә электән безнең авылда да итекчеләр бик билгеле булган бит инде. Менә хәзер войлыка валяние дибез. Менә шундый мастер-класслар күрсәтеләчәк. Агач сырлау буенча менә бик уста Илдар Ибрагимов безнең һәм Акбозат журналының 30 еллыгына багышлап инде анда мастер-класс күрсәтеләчәк һәм үзебезнең диалектта мультфильм кору көтелә инде. Бөтен планнарында сөйләп бетерәмез, кызыгы бетәр. Барыгызны да чакырабыз, теләүчеләр. Бына стандарт тапшыру ул да бит үзенчә бер йола, әйеме? Оның үзенчәлеге лә бардыр, әйеме? Нурислам Мирхәйдар улы эфир башында әйтеп үткәнегез, стандарт тапшыруда ул йола кебек уны тапшырырга кирәк. Толырак һөйләүдә. Ул электән килә, ул менә мин белүемчә беренче табыннар яны булганда шул меңдәргәләр шул стандартты тапшырганнар. Шуны әле шул искә килеп төшеп, менә безнең курултайда инде яңадан матур стандарт эшләнде. Без традицияны киренән кайтарабыз да, хәзер рулар йөртүенең инде яшрак үткәргә булдык. Теге унытканда бер түгел, менә яшрак үткәреп, нисен дигәндә ул бит без үзебезнең халыкты барлайбыз. Менә бая әйтеп үтте, авыллар бар дип, яна авыл районында авыллар бит күбе кем икәнен дә белмиләр, унты баралар. Менә шуны әйтеп, яңа уртал икән, иске урта авылда бар тында бит. Элекке сон ни бар, Карман дигән авыл бар. Телеке башкорт авыллары инде. Шуның анда ниндидер авыллар шул Карман Нивугас теге һава хаклагысы һавасында калганнар. Менә ләкин шуларны искалып инде башкорт авылларын менә сынапта стандарт бирү бик кызык, матур. Инде алар өйрәнәләр менә без шулай үткәрдек, бездән һәйбәтрәк үткәрелгән булар. Булай инде бездән үрнәк алып. Нимә кыландыра, ошо юма көнне бул йылындарды үткәрәгез. Юма бит бездә изге көн һәм менә буларны Яңавыл районының ниндәй авылында удасак ошо сорашу? Шушы Яңа авылда. Үтендә артабанда ошо сорашулар килә һәм кемгә бул стандартты тапшырасыз? Бездән инде Караидел районыннан килеп алачаклар стандартны. Алар беләләр. Алар үзләренәләр. Һәм кемдә кем уран ырыуынан бына ошо китаптарды ошо юма көндә аласак, таба аласак димәк. Һеҙҙең сарала. Әлбиттә, бу китап инде безнең мәктәп бүгенге көндә инде мәктәп библиотекаларда, культур мәдәният йортында шушы китаплар бар. Балаларны, яшүсмерләрне, халыкны таныштырабыз. Кызык бына ошо тарихка сумһаң, ул икенче бер дөньяга эләккән кебек, бит. Һәм сынапта ошо укып барыһын да өйрәнү теләге уяна. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүген без уран ырыуы тураһында һөйләйбез. Ырыулар коры сараһы бына Булатнала буласак, юма көндә кемдер уран ырыуынан рәхим итегез, саранан ситтә калмагыз. Бул ырыуга келгәндә исемле матур, үзенчәлекле ничектер химик элемент бар итендә бездә уран дигәндә димәк, бәлки халыкка келгәндә уның әлеге көндә яшәеше нисек шартлар һәйбәттер инде. Бик матур, бик әйбәт яшибез, шартлар җиткерелгән дип әйтәсе килә инде. Төрле менә шушы үзебезнең тарихны өйрәнүгә бик күп чаралар үткәрәбез бит инде. Беренче тагы да кабатлап әйтеп китәсем килә инде шәҗәрә. Без менә 2000нче еллардан башлап бик актив менә башлаган шәҗәрә төзүне инде. Бу беренчеләрдән Рахмангуловлар, Ибрагимовлар гаиләләре беренчеләрдән булып төзеделәр инде. Һәм менә мәктәпләрдә, төрле мәктәпләрдә, мәдәният йортларында төрле конкурслар үткәрәбез, төрле бәйрәмнәр, ул түгәрәк өстәл артында сөйләшүләр, презентациялар үткәрелә бит инде. Һәм шушы безнең ырыуның тарихын өйрәнүгә, мәңгеләштерү өчен без халыкның фольклорын өйрәнүне дәвам итәбез, аны саклауны инде. Ул бит инде җырлар керә, уеннар, сынамышлар, менә мәсәлән,
қоз бір тәпейінде басып тұрса, салқынайта бит инде. Түтін жерге табан түссе, яңғыр ява деп, яңғырға деп әйтеләр инде. Баш киемен өстәлгә қойырға ярамый деп. Менә безне шулай ата бабалар деп әйтегенде, атайлар, әнекейләр инде тәрбияләрләр, шул тәрбияны инде шуларны біз яшүсмерләргә җиткерергә тырышабыз. Башкорт теле укытучысы менә Алсу Асатова топонимика белән бик балалар белән бик актив катнаша. Бездә менә Мөнир тау билгеле, Салкын чишмә, Очлы тау, Изгеләр чишмәсе. Алар балалар белән аларның барысында шул карап, өмәләр эшләп, рәсемнәрен төшереп, шулай итеп өйрәнәләр инде. Һәм менә әле быел бездә этно-лингво-культурологическая экспедиция булды инде. Бездә менә Башкорт востоковедение журналистика факультеты магистранты Кадрия Хурматовна булды. Без барлык авыллардан вәкилләрне чакырып, шундый очрашу оештырдык инде. Зур рәхмәт килгәнегез өчен, хөрмәтле телевизор караучылар, безнең менән студияда кунакта тарих фәннәре кандидаты Башкорт дәүләт университеты доценты Нурислам Мирхәйдәр улы Калмантаев һәм Яңавыл районы Яңа Уртавыл советы биләмәһе башлыгы Инзилә Фират кызы Шәйхетдинова булды. Зур рәхмәт. Беренче минуттан безнең студияла тура эфирда без тагыла кунактарны сакырдык. Ошо Уран РУ вәкилен Зефил Зафир улы Фахретдинов, хезмәт ветеранын һәм тагыла ошо РУ хакында тулырак мәгълүмат алыр өчен без Искәндәр Рәсүл улы Сәйд Баталов, филология фәннәре кандидатын сакырдык. Ошолар менән әңгәмә көтелә. Сәлам Республика проекты яна тора эфирда. Бүген бит Уран РУ хакында һүз йөртәбез. Без студияла кунакта филология фәннәре кандидаты, Башкорт дәүләт университеты доценты Искәндәр Рәсүл улы Сәйд Баталов. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Һәм тагыла хезмәт ветераны Зефил Зафир улы Фахретдинов. Без студияла кунакта. Һаумыгыз. Хәерле иртә. Уран РУ вәкиле буларак тәүдә һүзне һезгә бирәбез. Ошо РУ турында һез бына безнең китаптар менән дә, шәҗәрә менән дә алып килгәнбез. Һүзне һезгә тапшырабыз. Хакалга һүз. Рәхмәт. Безнең Кисакайын авылы борынгы авыллардан берсе, менә шул районга нигез салучылардан берсе дип әйтсәк тә, һич тә ялгыш булмас. Чөнки безнең районда 14 төп башкорт авылы чутлана. Бүгенге көндә 100дән артык безнең районда авыллар. Менә шул 14 авылда башкортлар, вотчинниклар яисә җир хуҗалары яшәгән. Калганнары припущенниклар. Монда инде русларны да керткәннәр, мариларны керткәннәр, уртмуртларны керткәннәр. Алар менә шул булай гына әйткәндә әзрәк безнең башкортларны сыйыклап җибәргәннәр. Һәм менә Кисакайын авылынан күп кенә авылларга тоже башлангыч этәргеч булган инде шушы Кисакайын авылы кешеләре. Мәсәлән, Туртыйк авылын нигез салганнар, Ушета авылына нигез салганнар, Корман авылына Каһарман исемле егет чыгып китеп, Корман авылына нигез салган. Бүген көнне ул Корман авылы бик зур авыл, село дип атала. Һәм аның менә су саклагычка да, Корман гресена да Корман исеме бирелде бит инде шушы авыл исеменнән чыгып инде. Менә шушындай борынгы авылның мин бүген көнне Иң олы вәкиле. Вәкиле буларак сезнең передачада катнашам инде. Был тамашачыларга шу китапты күрһәтәм ярайдыр. Кисакайын начало тыелган. Буның авторы кем? Моның авторы безнең авылда чыккан, безнең авылда туып үскән күренекле шәхес Фәрит Зиевич Минязов. Ул күп еллар колхоз рәисе, авыл хуҗалыгы идаралыгы начальнигы, башкарма советы рәисе, председателе булып озак еллар эшләде. Һәм менә инде пенсиягә чыккач, ныклап шушы тарих белән кызыксына башлап, шушы тарих өстендә бик күп эшләр алып барды. Аның бу беренче китабы булса, моннан 2 тапкырга зуррак аның яңадан чыгарылган китабы бар, шулай Кисакайын начало дип атала инде. Монда бик зур мәгълүматлар тарихтан башлап, хәзерге бүген кешеләренә хәтле монда барысы да язылган, аңлатылган инде. Искәндәр Рәсүл тарихка күз алганда Уран РУ халкы ниндәй халык характерына килгәндә уларды
кызуу дип әйтергә буламы? Дөресен әйткәндә, уран башкорттары, улар шундай эре берәмек түгел инде, улар компакт кына яшәйдер бер территорияла, хандары ла искиткеч зур түгел, әмма улар башкорт халкының, башкорт характерының, менталитетының бөтә заттарына ия булып торалар. Ягъни уран башкортлары эшсән, ил һөяр һәм башкалар тарихи документлардан күренүенсә, улар үзләренең ер хукуктарын, үзләренең башкорт статусын, үзләренең башкортлыгын хаклауга бик күп көч салгандар. Уларның араһыннан байтак кына билдәле тарихи шәхес сыккан, мәгърифәтчеләр яугирләрдә, администраторларда һәм башкалар. Шуңа күрә уран башкорттары бүтән башкорттар кебек үк шундай типик башкорттар дип атап була инде уларды. Нурислам Мирхәйдәр әйтте бит инде уран ырыуы ысынлап та бына компактны гына урынлашкандар һәм улар таралышмагандар. Улар бергә һәрвакыт. Ысынлап та шулай, һәм бына уран ырыуының биләгән территориясына килгәндә, уран башкорттары иң беренчеләрдән булып, документлардан күренүенсә, Россия хөкүмәтеннән ер биләүгә грамоталарын алгандар. Иван Грозный батшаның улы Федор Ивановичтан алынган грамотаның копиясы билдәле. Ул уран башкорттарының башлыгы, документта язылган Авдуак Санбаев, сын исеме Айсуак Исәнбаевка бирелгәйне, һәм ошо документтан күренүенсә, урандардың территориясы шул заманда күпкә киңрәк булган, һәм улар Кама елгаһының ике ярының да хуҗалары булган. Әмма тарихи вакыйгаларның аркасында уларның ере әз генә тарайган, һәм хәзер улар Яңавыл районы халкының күпселеген тәшкил итә. Билдәле шәхесләренә килгәндә, буны әйттегез, күп улар арасында урандар бар дип бернисен атап үтә аласызмы? Инде телгә алынган Айсуак Исәнбаев, шул ук Карман авылына нигез алган каһарман старшинала, ул билдәле. Шуннан һуң күптәр буны белмәй, башкорттарда кантон системаһы булдырудың рәсми сәбәбе башкорттарның хаты булган. Һәм бына ошо хаттың император Павел I ошо хаттың авторы, башкорттарды хәрби хәлгә килтерүнең идеясын яклаган кеше, ул Уран улысының старшинаһы Әптүк Саттаржапов булган. Ул үзенең хатында башкорт халкының хәлләре турында язган, башкорт халкының Россия дәүләте алдында булган күрәткән хезмәтләрен ханап сыккан, һәм дә шуныһы бик кызык, ошо Әптүк старшина император Павелдан башкорт ерләреннән ситтән күсеп килгәннәрне куып сыгарга сораган. Кантон системаһы урынлаштырган, әмма старшинаның ошо теләге инде тормышка ашмаган, әмма ул да бына шул заман башкортларының караштарын бик асык күрсәтә. Шул ук хәрби идарасы Хәлим Амиров. Шул ук Пугачевсылар булган. Шул ук 1812 ел геройдары булган урандардан. Ягъни унда ханай барһаң бик күп шәхестәр булып сыга. Зефил Заһирулла, һеҙҙең биографияғыҙға ҡарағанда ла ул бик бай. Һеҙ бөтә ғүмерегеҙҙе ауыл хужалығы тармағына бағышлаған кеше. Бына әйҙәгеҙ, үҙегеҙ хаҡында һөйләгеҙ әле. Уран ырыуы халҡы боронғо кәсептәргә тоғро халыҡмы? Тоғро халыҡ. Без бөгөн көнне шул ук игенчелек белән дә шөғөлләнәбез, малчылык белән шөғөлләнәбез, ҡортсолоҡ белән. Безнең ата-бабалар шулыҡ белән дә шөғөлләнгән бит инде. Шул кәсепләрнең бездә берсе дә юғалмады, барысында дәвам итәбез. Бүген көннәр барысы да яшәйләр. Димәк, урандар, улар күбеһенсә авыл хужалығы менән шөғөлләнгән. Һәм һеҙ шәжәрә менән килгәнһегеҙ, үҙегеҙ төҙөнөгөҙмө был шәжәрәне һөйләп үтегеҙ? Бу шәжәрәне әйтергә кирәк инде, ныҡлап шәжәрә белән ҡыҙыҡсына башладыҡ. Без 1996 йылдан
Ул вакытта бездә колхоз рәисе булып Закиров Насыров Зәки Ильясович эшләйдер. Мин аның заместителем. Безгә килделәр профессор Әсфәндияров галимнәр группасы белән. Һәм алар буш килмәделәр. Үзләре белән моны шундый бу 30-35 битлек алар материал алып килделәр. Монда инде архив язмалары буенча, архив данныйлары буенча безнең ата-бабаларыбызны әзрәк тәртипкә салып, ыруларга, дотларга кем кайсы ыруга карай менә шундый нәрсәләр алып килгәннәр. Без шуннан азактан башлап инде менә безнең картәтәйләр ничек сөйләгәннәр. 3-4 буынналар ныклап беләләр инде. Менә шул азактан менеп үскә хәтле менеп җиттек. Һәм менә шул шәҗәрә төзү, шәҗәрә белән кызыксыну ул бездә еще да ныграк кулач алды. 2002 елны менә Юлай Ганитинов безгә тоже зур эш башкарып китте инде. Яңадан да клубка бар халыкны җыеп, яңадан да сөйләшүләр булды. Эшләгән эшләргә йомгак ясалды. Алга таба шунда планнар билгеләнде. Һәм менә безнең Тортар авылы тоже тарих сөючеләре дип әйтәм инде. Хашимова Светлана Фаниловна тоже безнең датның Өметкул Исангуловның шәҗәрәсен төзегән. Аның нигезе менә шушы әле күрсәткән менә шундагы башы инде. Ул аны еще да тулыландырып эшләгән инде. Мәсәлән, шулай ук Исангулдан башланып китә аның. Менә беренче поколение Исангул дигән, второе поколение Өметкул дигән. Һәм монда Өметкулның улларын язып киткән инде. Без менә Бахтияр Өметкуловка карайбыз. Ул бик теге уңайлы номерлап чыккан. Менә Бахтияр 6-нчы номер белән тора. 6-нчы номерны карасак, Бахтиярның уллары Амангилде, так, Бахтияр 6-нчы номер. Менә ул Хисра Башир Бахтияров, Мөхәммәд Гали Бахтияров. Менә шул Мөхәммәд Гали Бахтияров безнең борынгы картәтәйләрнең тоже берсе. Менә шул Мөхәммәд Гали Бахтияровның номеры 21. Значит, димәк аның малайлары 21-нче номерда. Менә Фәрваҗетдин Мөхәммәд Галин 21-нче номерда. Фәрваҗетдин тоже безнең картәтәй булып чыган. Шиһабетдин Мөхәммәд Галин, Әхмәд Вали Мөхәммәд Галин. Шәҗәрәгә килгәндә ырулардан бына кайбер бер шәхесләрдән менә шулай иттереп, минем монда уже оныклар 12-нче буын уже минем оныклар шунда язылган. Барысы аңлашылып тора. Барысы аңлашылып тора. Ошо ырулдаштар арасында мин Светлана Фаниловнага менә шундай шәҗәрә тоже. Зефил Захир улы ошо менә ырулда төзегәндә ошо тарихка килгәндә бер каһарманлыгы хаклаймы, ниндәй шәхесләргәдән бер бар. Менә шушы Өметкул Исангулов анда менә язылган инде ул. Безнең башкорт җирләрен оброчное владениега тапшырган чагында тоже шул делегация составында булган. Хәзер менә 1780 елны ул беренче битендә язылып куелган шәҗәрәнең башында инде. Анда менә кемнәр катнашканнар, старшина кем булган. Рөхсәт итсәгез әйтеп китәбезме? Менә мәсәлән 1780 ел. Запись Башкир-Осинской дороги Уранской волости старшины Аптюка Щептарзянова с товарищами, ясачными крестьянам Старикову об отдаче им в оброчное владение на 30 лет земель по реке Бизю, Бисяпу, Усе, Алняшу. Бұлар бу елгалар безнең чыгып киттеләр даже менә Пермь өлкәсенә, хәзерге менә Удмуртия җирләренә, даже менә шул җирләр электән башкорт җирләре булган. Алар менә ясачные владения отдали. И менә шунда язылган инде аның иптәшләре, менә кемнәр булганнар. Монда Каен Кисяковый, Өметкул Исангулов. Бу безнең
Кисаккайын ауылы элегерәк Кайын кисәк дип йөртелгән инде. Бына ошо тарихи материалдар улар һеҙҙең ауылда, районда берәй музейда һаҡланып киләме? Шуларны без музейга да тапшырабыз, саҡлана. Ҡара ултырған тамашасылар, бына бәлки ошо, бына мин дә үҙемә күп яңылыҡтар асып ултырам. Бына Искәндәр тарафынан да ишетәм бит инде ошо саралар уҙғарылып тора. Бына ошо йома көндә беҙҙең төп сара бит инде ошо Уран ырыуы халҡы осраша. Ошонда улар бар мәғлүмәтте белә ала, һеҙҙең менән дә яҡыныраҡ таныша ала, бәлки тағы ла туғандар һеҙҙең күбәйеп китерен ошо тармаҡты өйрәнгән һайын бит инде. Ошоға тағы ла ниндәй тулыраҡ ошо сараға әҙерлек тураһында был йома көндө? Башҡорт ырыуҙарының йыйындары ғәҙәттә инде йома көндәрендә үткәрелә. Улар ике өлөштән торалар. Бер өлөшө ул мәғрифәт өлөш, йәғни Өфөнән башҡа ҡалалардан ғалимдар килә, ошо ырыуҙың вәкилдәре килә, һәм дә ырыуҙың тарихы, ырыуҙың тел үҙенсәлектәре, мәҙәни үҙенсәлектәре, бына ошо ырыуҙар хәрәкәтенең бөгөнгө көндәге кешеләргә ни өсөн мөһим булыуы менән таныштыра. Шунан һуң инде йыйын шундай эшлекле тәртипкә килә, һәм дә йыйында ҡатнашыусылар үҙҙәренең ҡорбашын һайлайҙар, үҙҙәренең йәмғиәт кәңәшен һайлайҙар. Төрлө ырыуҙа төрлө һанда ул советтар, мәҫәлән, Йәлдәк ырыуында 7 кеше, балыҡсыларда 13 кеше, улар шунан һуң ырыуҙың символдары ла ҡабул ителә. Хәҙерге ваҡытта бик әүҙем рәүештә ырыуҙарҙың гербтары, ҡайһы берәүҙәрҙең хатта гимндары ла барлыҡҡа килтерелә. Улар да тауыш биреп һайлана, һәм дә ырыу халҡы ошо яҡ халыҡ алдында торған мәсьәләләр турында һүҙ күтәрелә, һәм дә артабанғы эшкә пландар теркәлә һәм ҡабул ителә. Йәғни бына ошо йыйындар, улар боронғо йыйын традицияһының дауамы булып тора, һәм улар бер нисә өлөштән тора, һәм дә етди мәсьәләләр ҙә, кешеләрҙең шәхси мәсьәләләр ҙә шунда сиселә. Бына диалектқа келгенде Зефир Захир улы диалекттар китабы бар дип әйткәйнегеҙ. Районға ошо Уран ырыуына хас диалект. Да, диалект северо-западных башкир, без чыгарган китап түгел. Ул бу мәсьәлә күптәннән инде күтәрелеп килә. Безнең сөйләшү татарларга да оҡшамаған, көньяк башҡортларынан тоже айырыла бит инде. Безнең үзебезнең диалект. Ул былай ғына әйткән чағында әле тиешле дәрәжәдә танылу тапмады. Чөнки әле без шушы диалектта бүгін көнне уҡыта алмайбыз үзебезнең балаларны. Шушы диалектта әгәр дә аларны уҡытсаҡ, аларны тәрбиәләсәк, безнең мына шул башҡорт телен саҡлау, үзебезнең телне саҡлауның төп маҡсаты булып торыр. Мына шу алдағы жыйылачаҡ жыйында, съезда тип әйтәйем инде, ҡорда, шушы мәсьәлә төп мәсьәләләрҙең берсе булып күтәреләсәк, шушы мәсьәлә тикшереләсәк. И бу съезд турында әйткәндә, монан 10 йыл элек Уран ырыуы башҡортларының беренче ҡору булды, беренче съезды булды. Анда аның составы ырыу башы сайланды, Минязов Фәридзеевич инде, мына әйтеп киттем, ул бик зур эш башҡара. Аның президиумы теге рабочий эш группасы тоже сайланды бит инде. Бик күп эшләр шул заманнан башлап башҡарылды. Һәр бер авылда сонда китсәң, йөзәрләп шәжәрә бәйрәмнәре үткәндер инде. Менә мин үзебезнең авыллар буенча гына әйтәм, даже бу эш безнең интернет сайтына да барып кирде. Безнең менә яшьләр менән эшләр алып барабыз. Яшьләр белән, барысы белән дә эш алып барабыз. Үзебезнең группаларны оештырдык. Мы Кисакаинцы дигән безнең менә шундай шул сайтта. Яшьләргә килгәндә ырыу хаҡында тимәк һорашып, белешеп, һеҙҙән киләләр инде һорашып. Киләләр. Банда бик күп материаллар, фотографиялар урнаштырыла. Безнең йәшәйеш турында, тормош турында, һәм менә пандемия вакытында бит инде клубларга җыелып булмады. Шулай булуы ҡарамаҫтан, менә безнең клуб эшчеләре, шуннан соң безнең тоже тарих белән
бек қызықсынушы бүгін күні пенсионерінде Ахьямов Рамиль Муллаевич деген егетебіз бар. Мына шул алар біргелеп инде Гилязова қыз фамилиясы, қазіргі фамилиясы Шайхутдинова. Лар шушы группаны ұйыштырып жіберділер. Бұл группада бүгін күні 1000-нен артық фотография, һәм менә безнең шушы Асфандияров келген шағында төшерелгән безнең видео язмалар, Юлай Ганитинов келген шағында видео язмалар шушы группаға қойылған. Һәм менә безнең авыл советы, Кисакайын авыл советында карайбыз бит инде. Электән анда 6 авыл кергән булган, 3 авыл Корман гырысы су саклагычы төзелү сәбәпле алар хәзер җир астында су астында калдылар. Үрдәк, Кызылъяр, Бәдрәш авыллары. Даже шушы авыл кешеләре үзләренең тарихларын югалтмас өчен шушында группа сыздылар иттеләр. Алар регулярно дип әйтсәм дә дөрес булыр. Үрдәк авылы кешеләре электәнге үзләренең җирләренә алар менә хәбәрләшәләр дә җәйнең ямьле көнендә җыелышып, шунда кайталар. Шунда прямо басуда Казан асып, көне буе шунда тарих сөйләп, бер-берсе белән аралашып, анда улы бабай әбиләрдән башлап, яшь кенә әле яңа тәпи йөргәннәре дә барысы да киләләр. Ул зур бер җыен формасы үтерә. Менә шулай Бәдрәш авылы кешеләре, шуңа безнең як кешеләре үзләренең тарихы белән нык кызыксыналар, югалтмаска тырышалар һәм сакларга тырышалар. Сынлап та быга килер өчен бына шәҗәрә төзү, сынлап та һоңгы вакытта модага инеп бара. Был модага инһен өчен бик күп эштәр эшләнелде. Ул нисәмә елдар эшләнгән эштәрдер. Искәндәр Расулуллаһ килешәһегездер. Ысынлап та, әмма бұл эштәрнең һөҙөмтәһе генә түгел, ул тәү сиратта халыктың бурын-бурындан яшәп килгән гадәттең дәвамы булып тора, һәм халык уны хатта совет заманында ла югалтмаган. Шуннан Әнвәр Закир улы Әсфәндияровтың китаптары сыккас, безнең эш төркемебезнең башкорт ыруларының тарихы китаптары сыккас, дәүләт архивы үзенең фондын хәзер интернетта урнаштыра башлагас, был эш бик киң колас яйды һәм дә бик әүдем дәвам итә, һәм хатта башкортларда гына түгел, республикабызның башка халыктарын да ошо агым инде алып китә һәм дә уларга ла ошо гадәт инеп бара. Был ысынлап та халыктың кызыксынуының да, гадәттең дә, гыйльми ямгыятьчелектең дә эшенең бер һөҙөмтәһе булып тора. Димәк, тамсы таматташ тишәтәләр бит инде. Яйлап кына Яйлап кына һәр беребезне ашы яшь буынга һеҙҙән өйрәнәбеҙ. Беҙ инде яшь буынга балаларыбыҙға өйрәтәсәк, сынағында шундай тарихсылар һәм аҡһаҡалдарҙың эше һәм һеҙгә ҙур оло рәхмәт. Бына эфир башында Нурислам ағай менән һөйләштек бит, балыҡсылар ырыуы осрашыуы булды. Унда мәҫәлән, бүгенге көндә тамғаны үҙгәрттек тинеләр. Һәм ошо йыйында, тимәк, бына һәр уран ырыуы йыла, ошо һорауҙарҙы ла күтәреп, тамға, бәлки, уран, гербты ла уйлап сығарасаҡ, бит, шулай? Герб уйлап сығарылмай, хәҙерге ваҡытта яңылышмаһам, Мәскәүҙә бер геральдика менән профессиональ рәүештә шөғөлләнгән бер кеше башҡорт ырыуҙарының гербтарын ижад итмәй, тарихи сығанаҡтарға таянып, тәү сиратта Сыңғыҙнама китабына, шәжәрәләргә һәм тарихи факттарға таянып, гербтарҙы эшләй һәм ырыу вәкилдәренә тәҡдим итә. Балыҡсылар менән осрашыуға килгәндә, унда балыҡсы ырыуының тамғаһы түгел, гербта урын алыр тамға үҙгәртелгән. Йәғни проектта бер тамға торған, балыҡсылар әйттеләр, юҡ, беҙҙең төп тамғабыҙ икенсе, бына балға тамғаһын ҡуйһын тип. Бына шулай. Йәғни бында эш, ысынлап та эш өҫтән түгел, эш халыктың үҙенән башланып тора. Һеҙгә ҙур рәхмәт студиябыҙға килгәнегеҙ өсөн. Йома көнде уран ырыуы ҡор йыя, рәхим итегеҙ, кемдәр икән, урандар һәм уран ырыуының башланғысында торған шәхестәр, аҡһаҡалдар, билдәле кешеләр хаҡында ла төрлө мәғлүмәттәр буласаҡ һәм борондан килгән кәсептәре хаҡында ла
Әйткәндәй, күрмәк Яңавыл қалаһында сәгать нисәдә башлана был Нисара? Ансын тағын хәбәр итәрбез. Яңавыл қаласында 12 февраль көнне. Беҙҙә бөгөн студияла ҡунаҡта Уран ырыуы вәкиле Зифил Заһир улы Фәхретдинов улы, хеҙмәт ветераны, ошо әңгәмә өсөн һеҙгә рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Һәм филология фәндәре кандидаты, Башҡорт дәүләт университеты доценты Искәндәр Рәсүл улы Сәйет Батталов булды. Һеҙгә уңышлы көн теләйбеҙ. Һеҙгә лә. Достар, киләһе сығарылышыбыҙ беҙҙең Әлшәй районы вәкилдәре менән буласаҡ. Иртәгә ҡушылығыҙ беҙҙең әңгәмәгә һеҙҙә. Беҙ һеҙҙең менән бөгөнгә һау булашабыҙ. Осрашҡанға тиклем.